Бисмиллах, алхамдулиллах, салату вассаламу аля расулиллах. Ахирет дәрисләрен дәвам итәбез. Һәм без сезнең белән күңелгә бик ята торган хәерле бәндәләрнең, тақва мөминнәрнең кыямәт көнендәге хәлләре дигән темага кирдек. Шулай бит? Алга таба без дәвам итәбез, ләкин 7 төркем мәсьәләсендә бер генә өстәмә кертәсем килгән иде. Аллаһ Тәгалә махсус күләгә булдыра. Шул күләгәдә без сезнең белән әйттек, Аллаһ Тәгалә каршында айыруча хәерле эшләр эшләүчеләр турында әйттек. Шулай бит? Без 7 төркем дидек. Ләкин бар хәдисләр 7 генә түгел, күбрәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең менә шушы күләгәсендә салкында утыручылар, кояштан имин булучылар, алар 7 генә түгел. Менә шунсын гына өстисем килгән иде. Шуңа мисал буларак Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемдей әҗәткә биреп тә, акча биреп тә, яки ризык манда нәрсә инде, тегесенә әҗәтне кайтару авыр булса, ул билгеләгән вакытны кичектерсә, ягъни аңа рәхим, шәфкать йөзеннән, мәсәлән, ул әҗәтен кайтарасы көн җитте, әмма ләкин аның хәлен белеп, аңлап, нәрсә? Ул кичектерә. Яки әҗәтнең бер өлешен гафу итсә ди. Гафу итсә, ул кыямәт көнендә гариш күләгәсендә булыр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Шуңа күрә андый хәдисләр бар, димәк, күләгәдә булучылар 7 төркем генә түгел дигәнне аңлата бу. Һәм без сезнең белән кирдек кардәшләренә ярдәм итүчеләр турында. Шулай бит? Кемнәр, ягъни кемнәр бу дөньяда авырлыкка тарыган кешеләргә ярдәм кулы суза. Аларны шушы ихтияҗ хаҗәтләреннән азат итә. Мәсәлән, кемнеңдер ризык мәсьәләсендә авырлык, кемнеңдер акча мәсьәләсендә авырлык, кемнеңдер яшәү урыны юк, кемгәдер ниндидер дару кирәк, башкасы кирәк, ул аларны нишләде? Шул авырлыктан азат итте. Ягъни акчасын бирдеме, сыендырдымы үзендә, ярдәм итте. Шулай бит инде. Шул кешеләргә Аллаһ җиңеллек бирә. Кайчан? Кыямәт көнендә. Ягъни кешеләрнең авырлыкка төшкәннәрен аңлап, аларга җиңеллек биреп йөрүче, Аллаһ аның үзенә авыр вакытта нишләячәк? Җиңеллек бирәчәк. Һәм без инде сезнең белән хәдисләр укыдык, шулай бит берничәне, шуларның берсе, бөтенесен инде искә төшереп тормыйк. Мөселманга кардәш дидек. Бер мөселман икенче мөселманга зулымлык кылмас, һәм аны авыр чакта ташламас диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Авыр чакта ташламас ди. Һәм Аллаһ кемне, кайсы бәндәсен кайгыртыр ди? Кем кардәшенең кайгысын күреп, кардәшләрен кайгырткан кешене Аллаһ үзен кайгыртыр ди. Димәк, син кардәшләреңнең хәлләрен аңлап, аларны кайгыртып яшәсәң, Аллаһ та синең кайгыларыңны күреп, сине нишләячәк? Сине кайгыртачак. Кем мөселманны бер бәладән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем мөселманны бер бәладән кытылдыра, Аллаһ аны кыямәт көненең бәласыннан кытылдырыр ди. Кыямәт көнне бөтен кешедә бәла була. Шулай бит? Бөтенебезнең гынахлар күп, бөтенебезнең кимчелекләр күп. Фақат бер өмет Аллаһның рәхмәтенә. Шуңа күрә дөньялыкта кем мөселман кардәшен Аллаһ ризалыгы өчен бер бәладән кытылдыра, Аллаһ аны бер бәладән кыямәт көнендә кытылдырачак. Кем бу дөньяда бер мөселманның бер гаибен яшерә, Аллаһ аның гаибен дөньяда һәм ахирәттә яшерәчәк. Еш кына тормышта шундый хәлләр була, без бер-беребезнең нәрсә гаибен күрәбез. Әлбәттә, бер кемнең дә урамга чыгып, ул гаибен сөйлисе килми. Шулаймы? Шуңа күрә ислам безне нәрсәгә чакыра? Мөселманның гаибен күрсәң, фаш ит, кычкыр, гайбәт сөйлә, газетка яз. Шулаймы, Инстаграмга куй? Юк. Яшер ди. Син аның гаибен белә торып яшерсәң, ягъни синең дәрәҗәсен саклыйсың. Шулаймы? Сен исемен саклыйсың. Яшерсәң,
Аллах кыямәттә дә синең гаепләреңне яшерер. Ә гаепләрең бик күп булачак, шулаймы? Бик күп булачак. Шуңа күрә кешенең дәрәҗәсе харам. Ул дәрәҗәгә тиергә ярамый. Ни өчен гайбәт сөйләү тыела? Гайбәт ул дөресен сөйләү. Мәсәлән, бер кардәш аның ул ниндидер гынахлар кыла. Һәм син күрдең шуны. Әгәр дә син аны чыгып сөйләсәң, бу ялган түгел. Әмма син гайбәт сөйлисең. Ни өчен ул теләмәгән әйберне аның ортында сөйлисең? Дөресен сөйләү гайбәт. Шулай бит инде. Кайбер кеше әйтә бит, мин алдамыйм ди, мин дөресен сөйлим ди. Бу гайбәт түгел ди. Гайбәт. Кеше үлгән кешенең итен ашау, дөресен сөйләп йөрү аның кимчелекләрен. Чөнки синең исемен төшерәсең, дәрәҗәсен төшерәсең. Менә шуның кебек, әгәр дә син кемнеңдер кимчелеген күреп таны яшерсәң, нәрсә? Әлбәттә бар үзенә насихат кыл, үзенә әйт. Әмма ләкин фаш итмә. Сөйләмә аны, кычкырма. Аллаһта бик күп гаепләрең булачак кыямәт көнендә. Субханаллах, Аллаһ сиңа рәхмәт йөзеннән менә шушы дөньялыкта кемнедер яшергән өчен Аллаһ синең гаепләреңне яшерәчәк. Аллаһ синең гаепләрен. Бу Имам Бухари риваятендә килә. Хадислар күп. Шушы ярдәм йөзеннән айрым кичкенә генә тема. Шушы кыямәт көнендә ул әҗәтен кайтарырга хәленнән килмәгән кешегә ярдәм итү. Ярдәм итү. Әлбәттә инде иң беренче әҗәт турында. Хаҗатың төшмәсә, тырышырга кирәк әҗәтсез яшәргә. Авыр булса да, Риза хәзрәт бик ашынып язаны, тишек алама кием киеп, ачлы туклы яшәвең кемгәдер барып әҗәт сораудан дәрәҗәлерәк дип шулай бик каты яза инде. Шулай бит. Ул вакытта бигрәк тә мохтаҗлык булган бит инде. Шуңа күрә әлбәттә кешеңнән килгәнчә әҗәттән нишләргә кирәк? Имин булырга кирәк. Чөнки күп кеше уйламыйча да әҗәткә керә. Әмма әҗәтне алдың икән, син үз өстеңә мәнәт алдың. Һәм синең өстеңдә ваҗиб, фарыз булып тора нәрсә? Ул әҗәтне кайтару. Әгәр дә аның вакыты күләме билгеле инде, вакыты билгеле икән, шушы вакытта син белә торып, аны кайтармыйча, әгәр дә үзеңнең башка хаҗәтләреңне канәгатьләндереп йөрсәң, бу синең өстеңә зур гынах булып ята. Ни өчен? Чөнки син әманәтне үтәмәдең. Син кешегә тиешле әҗәтеңне кайтар. Мәсәлән, кемдер әйтик, берәүдән 100 мең акча алды, әйтте, мин 2 айдан кайтарам диде. 2 айдан кайтармады, әмма ләкин карыйсың, 3 айдан каядыр гомрәгә китте. Машалла, авыз ачтырып йөри, уразада савап җыеп. Теге бит өстендә әҗәт тора, ул бәлки нәрсә? Үзенең тиешле эшлә, аның да бәлки гомрәгә барасы килгәндер. Ул бара алмый. Аның да ифтар кылдырасы килгәндер. Рамазан үтә, ул кылдыра алмый. Кабул буламы моның гомрәсе? Кабул буламы моның ифтары? Юк, юк. Кадәр мәчеткә ярдәм итә. Хакың юк мәчеткә ярдәм итәргә. Хакың юк гомрәгә барырга. Хакың юк хаҗга барырга. Хакың юк ифтар кылдырып йөрергә изге булып. Әгәр дә син өстеңдәге нәрсә ваҗибне үтәмәсәң. Шуңа күрә кай вакыт киләләр, мәсәлән, хәзрәт, әҗәтем бар, гомрәгә барасым килә, бик каты хаҗга барасым килә. Мәйтәм, әҗәтеңнең вакыты җиттеме соң? Җитте ди, җитә ди. Ләкин мәсәлән, җитми ди, ләкин мин гомрәгә барсам ди, минем ул кичектереләчәк ди. Чөнки ул аны җыйган бит инде. Мин андый вакытта әйтәм, бар хуҗага. Ягъни акча хуҗасына бар, рөхсәт сора. Тагын 1 айга әзерме ул сине көтәргә? Машалла, әгәр дә ярар дип әйтсә, аңа бик күп савап. Әмма ләкин кабул булмый мәйтәм гамәлең. Ни өчен? Чөнки ифтар кылу сөннәт, гомрә кылу сөннәт, моны кайтару ваҗиб, фарыз. Мәсәлән, синең ястүңнең вакыты чыга, син тахаҗҗуд укыйсың. Дөресме? Юк, ничек инде? Фарыз намазыңны укы, субханалла. Шуның кебек менә нәрсә? Закатыңны түлә, чыгар. Аннан соң нәфил садакасы бирәсең. Синең налогың түләнмәгән Аллаһ каршында. Менә шуңа күрә бу бик куркыныч әйбер. Алла сакласын, кылган гыйбадәтең юкка чыгарга мөмкин. Син кешене рәнҗетергә мөмкинсең. Син кешегә зулымлык кылырга мөмкинсең. Мәсәлән, ул шушы акчасына планлаштырды, син аңа кайтармадың, белә торып, күрә торып, булдырала торып. Нәрсә? Ул хатынының хакын үти алмый. Ул баласының хакын үти алмый. Әтисенең, әнисенең хакын үти алмый синең аркаңда. Менә шуңа күрә исламда бу әйбер бик куркыныч. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям җиназа укымады. Әҗәтләрен түләтмичә. Хәтта беләбез, бер сахаба үлгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әҗәте бармы диде, бар диделәр. Кайсыгыз үз өстенә ала диде әҗәтен. Җиназа укымый.
Чөнки нәрсә? Булар моны турыдан-туры утка тыгачаклар хәзер. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям білді. Шуңа Кур'анны утка тыгырга теләмәде. Шунда нәрсә диде? Күп мәҗәте бар, шуның кадәр. Кайсыгыз үз өстенә аның әҗәтен ала диде. Шуннан беркем дә дәшмәй, берәү торды да әйтте, минем өстә диде. Булды, минем өстә диде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям, синең өстә әманәт, син түлисең мәҗәтен. Шуңа фәлән сум түлим диде. Булды. Алайсам җиназа укыйбыз. Җиназа укыды, җирләделәр. Икенче көнне Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям кая ди? Шунда киләле ди. Түләдең мәҗәтен ди. Булдыра алмадым әле ди. Ну, юктыр акчасы, ләкин үстен алды. Түлим, я Расулаллах ди. Беренче көн, икенче көнне тагын сорады. Түләдеңме ди? Юк ди. Түлим, я Расулаллах ди. Өченче көнне өченче мәртәбә сорады. Түләдем ди. Менә яңа кабер суынды ди. Утта булды ди. Шуңа күрә кеше ут газабында ятачак кабердә үк. Нәрсә? Әгәр дә Аллаһ белә, Аллаһ белүче. Хәтта Абдулла ибн Мас'уд әйтте, Аллаһ юлында шахид киткән муҗахид аның әманәтен үтәмәгән ди. Менә шулай таш кебек атырлар җәһәннәмгә ди. Һәм ул чүп китер аска ди, һәм әйтерләр ди, бар төшеп ал дип әйтерләр ди. Ул җәһәннәмгә кергә тиеш түгел. Һәм ләкин шушы гынахасы бар, әманәтне үтәмәде. Шулай бит ул төшеп, шул ташны кирап менәчәк уттан. Төшкәндә яна, менгәндә яна. Шулай бит. Шуңа күрә исламда әҗәт мәсьәләсе, Алла сакласын, бик куркыныч. Бик куркыныч мәсьәлә. Һәм әгәр дә инде кемдәдер мөмкинлек бар икән, ул тырыша, ул ләкин булдырып бетерә алмый, кайтарып бетерә алмый, әгәр дә кичерә икән, яки кичектерә икән, аңа моның әҗере була иншалла. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Булды бер кеше ди, ул башкаларга әҗәткә бирә иде ди. Мөһим түгел, ризыкмы, чөнки хәзер акча белән бөтен әйбер хәл ителә. Элек ризык кирәк булган. Хәзерәк арышы, арпасы, бодайы кирәк булган, семьясын, гаиләсен карарга, шулай бит. Һәм әҗәтләрне җыярга вакыт җиткәч, ул хезмәтчесен чакырып әйтә иде ди. Димәк, моның акчасы булган, моның ризыгы, малы булган инде. Һәм бу тегеңә моңа әҗәткә биреп тора торган булган. Әҗәтне җыяр көн җиткәч, бу чакыра торган булган хезмәтчесен, димәк инде бу хәлле кеше булган, шулай бит. Һәм әйтә торган булган, бар хәзер шунда язылган бит инде бөтенесе. Сөннәт буенча расписка кирәк. Сөннәт буенча шаһидләр кул куярга тиеш. Ул бәрәкәт була шунда. Һәм нәрсә? Ул җибәрә торган булган, һәм әйткән, кара аның хәлен дигән. Кара. Әгәр дә син аны тапсаң авыр хәлдә дигән. Авыр хәлдә. Гафу ит аны дигән. Сорама әҗәтне дигән. Бу мал хуҗасы әйтә. Шулай бит? Сорама дигән. Гафу ит дигән. Бәлки Аллаһ та безне гафу итер дигән. Ягъни гафу ит, Аллаһ та бәлки безне гафу ит дигән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, һәм ул ди Аллаһны шыратты үлгәч ди. Һәм Аллаһ аны гафу итте ди. Менә шуның өчен Аллаһ аны гафу итте ди. Бу Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Шулай ук Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, булды шундый бер кеше ди. Аның бер кашан да әллә яхшылыгы булмады ди. Бик кылмаган инде яхшылык. Шулай бит. Ләкин ул ди гел кешеләргә әҗәткә биреп торган ди. Нәрсәдер биргән. Шулай бит инде. Һәм әҗәт алыр көн җиткәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул үзенең илчесен җибәргәндә, үзенең посолын дип әйтәбез инде җибәргәндә, әйтә иде ди. Кешеләрдән ди алар бирә алган кадәрен алды. Алар бирә алганын алды, ләкин калганын гафу итте, бәлки безне дә Аллаһ гафу итәр дип әйтә торган була. Шуңа күрә кешенең соңгы ипиендә талап алырга була. Шулаймы? Тем более бу хәлле кеше, анда кырына тагын бер-ике кеше куйдырырга була, коллекторларны. Шуңа күрә нәрсә дигән? Күпме бирә ала алды. Бирә алмаганын гафу итегез, бәлки Аллаһ та безне гафу итәр ди. Бу кеше үлде ди, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям. Үлгәннән соң аннан сорадылар ди. Син берәр яхшылык кылдыңмы дип. Кайсы нинди яхшылыкларың бар дип сорадылар ди. Шуннан соң ул әйтер ди, минем ди бер яхшылыгым да юк инде, ләкин ди минем булды ди хезмәтчем ди. Һәм мин кешеләргә әҗәткә биргән нәрсәләрне ди шул хезмәтчене җибәреп җидыртайдым ди. Җидыртайым ди. Һәм аны чыгарыр алдыннан әйтә идем ди, алар күпме булдыра алсалар, бирсеннәр сиңа, бирә алмаганын
гафу ит. Бәлки Аллаһ та безне гафу итер дип әйтәем ди. Шуннан соң бу җавабына җавап итеп Аллаһ әйтте ди. Мин дә сине гафу иттем ди. Менә шуңа күрә нәрсә? Рахим шәфкатьлелек инде монда дагы. Әлбәттә, кеше әгәр дә чыннан да авыр хәлдә икән, һәм аңа чыннан да авыр икән, сиңа әҗәтен кайтарып бирү, чыннан да авыр. Карыйсың, гаиләсенә карыйсың, тормышына карыйсың, бәлки халәте шундый да, тормышта төрле хәлләр була. Шуңа күрә аны күпмедер дәрәҗәдә кичерә алсаң, яки кичектерә алсаң, ярар инде соңрак бирәсең дип, менә моның әҗере күп, моның әҗере күп. Ләкин инде тагын бер нәрсә, бездә мондый хадисләрне укыйлар, әҗәткә бирүчеләр генә түгел, әҗәткә алучылар да. Һәм нәрсә, алар тотыналар, брат, извини, инде ты должен быть милостивым, милосердным, тегеләй булай дип башыңа менә башлыйлар. Әлбәттә, инде монда бу мәсьәләдә бик уяу булырга кирәк. Шуңа күрә моның белән, мондый хадисләр белән үз файдаңа файдаланырга ярамый. Ярамый, чөнки Алла сакласын, синең кылган күп гамәлең кабул булмаска мөмкин. Син кешене рәнҗетәсең, син кешенең хакына керәсең. Шулай бит инде, бирәм дип, әгәр дә бирмәсәң. Шуңа күрә тагын бер генә хадис бу мәсьәләдә, ул аның ахыры кызык, бик хикмәтле. Шуңа күрә укыйм. Башы шул ук, без укыдык инде. Худайфа радиллаһу анһу, Уқбат ибн Амир һәм Абу Масғуд тапшыралар шундый хадис. Аллаһ пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: Аллаһ Тәгаләгә ди, кыямәт көнендә аның бер бәндәсен китерерләр ди. Аллаһ аңа байлык биргән булыр ди. Аллаһ аңа байлык биргән булыр ди. Һәм Аллаһ аннан сорар ди: Син ди дөньялыкта нәрсә эшләдең ди? Нәрсә эшләдең син дип. Шуннан соң ул әйтер ди: Я Раббым, мин инде әллә нәрсә эшләмәдем, ләкин бер гамәлем бар ди. Бүтән юк инде әллә нәрсәм ди, ләкин бер гамәлем бар ди. Син миңа мал мөлкәт бирдең ди. Байлык бирдең ди. Һәм мин кешеләр белән сәүдә иттем ди. Ягъни байлыгым белән файдаланып кешеләр белән сәүдә иттем ди. Мин ди хәлле кешегә җиңеләйттем ди, хәлен тагын да. Хәле булмаганны гафу иттем ди. Карагыз, бу тигесенә дә рәхимле булган. Монсына да. Ягъни моның белән эшләү җиңел булган. Мәсәлән, я бәясен төшергәндер, Аллаһ белә. Яки бәясен төшергәндер, яки аңа яхшы шартлар куйгандыр. Мәсәлән, әйткән: "Әйдә, минем товарны ал, тигесе хәлле, ләкин ярар, әйдә, саткач бирәсең", мәсәлән. Ягъни хәленнән килгән кешегә җиңеләйттем ди, тагын да. Хәленнән килмәгән кешене гафу иттем ди. Гафу иттем ди. Шуннан соң Аллаһ нәрсә ди? Бу эшне эшләргә мин бит синнән хаклырак ди. Карагыз. Син түгел, мин хаклырак булай эшләргә ди. Хәленнән килгәнгә җиңеләйтергә, хәленнән килмәгәнгә гафу итәргә ди. Шуңа күрә нәрсә? Бәндәмнең хаталарын сөртегез ди. Списать итегез ди. Әйе. Ул да списать иткән бит инде, шулаймы? Тегенең хәле юк, ярар, кичерегез. Кайтармасын. Аллаһ Тәгаләдән нәрсә ди? Фәрештәләренә сөртегез ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин бит хаклырак булай эшләргә сиңа карый" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә инде шулай эшли. Шуңа күрә монда Аллаһның хикмәте инде ахырын укыйсым килде. Ул чыннан да менә хәтта Аллаһка дуга кылганда, менә шундый нәрсәләрне кулланырга. Мәсәлән, бер кеше дуга кыла: "Я Раббым, минем ди шул кадәр гөнаһларым күп ди. Ләкин мин беләм ди, минем гөнаһларым күпме генә булса да, синең рәхмәтең күбрәк ди." Ягъни дөрес әйтәме? Дөрес әйтә. Шуңа күрә миңа рәхмәтеңне сал ди. Тагын берсе сөйлиләр инде аны Бәдәви. Бәдәви килгән Мәдинәгә, Пәйгамбәребезнең мәчетенә һәм Пәйгамбәребезнең каберенә кирип сәлам бирә. Һәм раудага утырып, беләбез инде, минбәр белән Пәйгамбәребезнең йорты рауда, җәннәт ние бит инде. Бакчасы дип килә. Шунда тавыш белән дуга кыла. Һәм бер шушыны риваят итүче тыңлап утыра. Ягъни нәрсә ди? "Я Раббым ди, әгәр дә син мине кичерсәң ди, син ди үзеңнең бәндәңне, яраткан бәндәңне сөендерәчәксең ди." Кемне? Пәйгамбәребезне.
Пәйғамбәрбез сүйінешек бит, әгерден үмметінен біреу ғафу етілсе. Сен де өзіңнің ең яратқан бәндәңні сүйіндірешексің дей. Мені құтқарашақсың дей, өзіңнің дұшманыңны қайғыға салашақсың дей. Кімні? Шайтанны. Кешірілсе шайтан қайғыра бетіне. Раббым, әгер енді де сен мені кешірмәсәң дей, сен де өзіңнің яратқан бәндәңні қайғыға саласың бит дей. Яғни пейғамбарыбыз қайғырашақ бит енді қазір дей. Мені хәләк итәшәксің дей, сенің дұшманың дей, ол сүйінешәк дей. Шоңа күрә Раббым дей, яратқан бәндәңні сүйіндірінді дей. Дұшманыңны қайғыға сал дей. Яғни шулай сұра, бұл да шулай бит. Менә, я Раббым, енді жеңіллікте болғанға тағында ярдәм еттім дей. Ауырлықта болғанны кешірдім дей. Шуннан Аллах нәрсә дей? Мен битти хақларақ бұлай ішләргә дей. Һәм Аллах та нишлей? Аның хәлен жеңіләйтәйін. Алға таба. Бұл әжетлер турында болды, değil mi? Бар әжетлер турында көп хадислар бар инде, савабы турында, қорқынычлығы турында да қайтармасан, һәм савабы турында. Хатта ничек дип килә? 2 дирхам садақа әжеткә бирсәң, 1 дирхам садақа биргән кебек булырсың ди. Ни өчен? Аңлашылды, değil mi? Демәк, кешегә 500 сум әжеткә биреп торсаң, демәк сен 250 сум садақа биргән кебек савап аласың. Ни өчен? Чөнки син кешегә ярдәм итәсең. Шуңа күрә шанычлы кеше икән, әлбәттә, исламда андый нәрсә бар инде, кешегә ярдәм итү. Андый хадислар бар. Хатта бар Риза Фахриддин китерә Җавамигул Калимдә хадис әҗәткә бирү садақадан хәерлерәк дип. Ни өчен? Чөнки синең садақаңа кирәкме, юкмы, ул әле сорау. Кемдер синнән әҗәткә сорый икән, димәк, аңа бик каты кирәк дигән сүз инде. Шуңа күрә син аңа ныграк ярдәм итәсең дигән мәгънәдә. Алга таба гаделлек. Гаделлек, ягъни кем гадел булды үзенең кул астында булган кешеләргә. Кем гадел булды үзенең гаиләсенә һәм Аллах биргән менә шушы идарасы, җитәкчелеге астында кемнәр булды, шуларга карата гадел булды ди. Әлбәттә, инде гаделлек исламның нигезе. Кайсы гына хөкемне алсаң да, ул гаделлеккә чакыра, шулай бит инде. Һәм дөньялыкта гадел булган кешеләр кыямәт көнендә зур дәрәҗәле урыннарын алачаклар иншалла. Һәм алар инде нәрсә? Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте янында аларга нурдан минбәрләр корачак. Һәм алар шул нурдан ясалган минбәр дигән сүз инде ул өстә булачаклар алар. Алар бөтен кеше арасыннан күренеп торачаклар. Шушы нурдан булган минбәрләрдә. Һәм Абдулла ибн Амр тапшыра радиллаһу анһума Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, дөреслектә гадел булучыларды, дөньялыкта гадел булучыларды, алар кыямәттә Аллаһның рәхмәте янәшәсендә булачаклар нәрсә? Нурдан булган минбәрләрдә ди. Ягъни гадел булган өчен, гаделлеген саклаган өчен. Гаделлек турында инде бер хадис укыган идек, шулаймы? Кайсы әле? 7 төркемнең беренчесе, гадел җитәкче, шулаймы? Чөнки җитәкченең гадел булуы гади кешенең гадел булуыннан өстенрәк, кирәгрәк, чөнки ул күбрәк кешегә кагыла. Шуңа күрә монда да гаделлек турында сүз бара. Һәм кемнәр ул гадел кешеләр дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, аларды үзләренең җитәкчелек итүләрендә гадел булдылар ди. Алар үзләренең гаиләләренә карата гадел булдылар ди. Һәм аларга тапшырылган нәрсәләрдә гаделлек күрсәттеләр ди. Бу Имам Муслим җыентыгында килә. Имам Муслим җыентыгында килә. Аңлашылдымы? Алга таба без күпме тырышабыз инде өлгерәбез иншалла. Ачуларын тыючылар. Ачуларын тыючылар. Ачуга бирелү әлбәттә ул инде бик куркыныч халат, ләкин нишлисең, һәрберебездә нәфес бар, һәрберебездә шайтан бар. Шуңа күрә еш кына кеше менә шушы халаткә төшәргә мөмкин. Ягъни ачуга бирелү. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр вакыт кисәтеп килде, ачуга бирелмәскә. Хәтта сахабасы килеп, андан васият сорагач, син миңа насихат бир әле, зур бер дәрес бир әле дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ачуланма диде. Ла тагъдаб. Шуннан соң ул тагын сорады, син миңа тагын бер насихат бир инде, зуррак насихат. Ул әйтте, ачуланма диде. Ла тагъдаб диде. Һәм өченче мәртәбә сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ачуланма диде. Шулай бит.
3 тапкыр әйтте. Шуңа күрә бу күрсәтә нәрсәне? Ашуга бирелмәүнең әһәмиятен күрсәтә. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә киңәшләр бирде. Ничек итеп ашуны тыярга? Мәсәлән, бер кеше ашуга бирелгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мин беләм шундый сүз", диде. Ул сүзне әйтсә, зикерне, аның ашуы китә, диде. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ягъни таш атып куылган шайтанның явызлыгыннан Аллаһыга сыйынам дип әйт, диде. Чөнки ашу каян килә? Шайтаннан килә. Әгәр дә басып торса, утырсын, диде. Утырып торса, ятсын, диде. Яки инде бөтенләй нәрсә? Тахарат алып, тахарат алсын һәм 2 рәкать намаз укысын. Ягъни кеше ашу, чөнки кеше ашуга бирелгәндә ул нәрсә сөйләгәнен белми. Ул нәрсә эшләгәнен белми. Ул бик күп золымлыклар кылырга мөмкин. Ул бик күп явыз эшләр кылырга мөмкин. Шулаймы? Бик күп кешеләрне рәнҗетергә мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кат-кат кисәтте. Хәтта әти-әнигә ашуга бирелеп дуга кылмагыз, диде. Ата-ананың баласы өчен һәм баласына каршы кылган дугасы кабул була, диде. Мәсәлән, кемдер баласына бик каты ачуланып, баласы бәлки рәнҗеткәндер аны. Айырма юк, нәфрәтләнеп, аңа шундый дуга кылырга мөмкин. Ул кабул була ашуга бирелеп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сак булыгыз, диде. Тыелыгыз, диде. Һәм инде исламда шушы ашуга бирелүгә каршы көрәшү, үзеңнең ашуыңны тыярга тырышу, әлхәмдүлилләһ, бу мөселманны бизи торган, мөселманны зиннәтли торган хәерле изге эш булып тора. Изге эш булып тора. Һәм һич шиксез ашуы чыгып та шул ашуын тыярга тырышкан кеше моңа әҗр савап ала. Моңа әҗр савап ала. Һәм Пәйгамбәр Әл-Гимран сүрәсендә беренче аят китерәбез, аннан соң хадис. Әл-Гимран сүрәсенең 133-134 аятлары. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васари'у", ягъни ашыгыгыз ди, омтылыгыз ди, "Иля магфиратин мир раббикум ва джанна". Раббыгызның магфиратына ди. Ашыгыгыз ди, ягъни изге гамәлләр кылып, хәерле эшләр эшләп, Раббыгызның гафу итүен алырга тырышыгыз ди, "Ва джанна", һәм аның җәннәтенә ди. "Ардуха ас-самавату вал ард", җәннәтнең киңлеге ди, бөтен күкләр һәм җир кадәр ди. Ягъни җәннәт бик киң ди. "Уиддат лил муттaqin", һәм бу җәннәт ди тaqwa бәндәләргә әзерләнгән ди, хәстәрләнгән. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә сүрәтли башлый. Ягъни сыйфатлый башлый. Кемнәр алар тaqwa бәндәләр? "Аллазина юнфиқуна фис-сарра'i вад-дарра". Кемнәр рәхәт вакытта да, җиңел вакытта да, сөенечле вакытта да, авыр кайгылы вакытта да Аллаһ юлына малларын тоталар, сарыф итәләр. Ягъни Аллаһ юлына ярдәм итәләр, кешеләрен түгәләр, кайф булганда гына түгел. Фис-сарра'i вад-дарра. Шатлыклы, җиңел вакытта да, кайгылы, авыр вакытта да сарыф итәләр ди. "Вал-казиминал-гайз", һәм нәрсә ди? Үзләренең ашуларын тыялар ди. Ашу бөтен кешедә бар. Ләкин ул ашуны нишлә кемдер аны тыя, кемдер тыймый. Шулай бит инде. Шуңа күрә тыярга кирәк. "Вал-казиминал-гайз", һәм кемнәр ашуларын тыялар ди. "Вал-афина анин-нас", һәм кешеләрне гафу итәләр ди. Ягъни кемдер синең хакыңа кирде, кемдер сине кимсетте, нәрсә? "Вал-афина анин-нас", кешеләрне гафу итәләр ди. "Валлаһу юхиббул мухсинин", Аллаһ изгелек кылучыларны ярата ди. Аллаһ изгелек кылучыларны ярата ди. Ягъни авырлыкта да, җиңеллектә дә малыңнан өлеш чыгару, ашуың чыкканда ашуыңны тыярга тырышу, кешеләрне гафу итү, ул изгелек. Шуңа күрә Аллаһ изгелек кылучыларны ярата диде. Һәм кыямәт көнендә монда инде бу хадискә ирләр сөенерләр инде күбрәк. Чөнки гомумән ашуга ирләр бирелә бит инде күбрәк. Без бит инде слабый. Хатын-кыз ул эчендә сакларга мөмкин. Һәм хатын-кызның ашуга бирелүенең ничек әйтергә зыяны әзрәк булыр. Чөнки ирләр алар бит инде көч белән дә әллә нәрсәләр эшләп ташлыйлар. Шулай бит инде. Гадәттә ниләр. Шуңа күрә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә инде аерым бүләкләр әзерләгән, кемнәр бу дөньяда ашуларын тыялар. Сахл ибн Мугаз ибн Джабал үзенең әтисеннән тапшыра хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Кем бу дөньяда ашуы чыгып та шул ашуын тыйган ди, һәм ашуын чыгарырга көче җитеп тә шуны тыйган ди". Монда аңларга кирәк, чөнки
қай вақыт сенің ашуың шыға, сенің файда жоқ шыққаннан. Мәселен, кімдір сенің ашуыңы шығарды, сен анда іште янасың, құтырасың, сен аңа бір нәрсе ашай алмайсың. Шулай ма? Күшің жетмей сенің, ол сенден күшлірек. Мында алай түгел. Пейғамбар саллаллаху алейхи нәрсе дей? Ашуын шығарырға күші жетіп дей. Ол ашуын шығарып, аны сұғып та егірға мүмкін, әлі нәрселер шәп атырға мүмкін, күшінен келе. Ләкин шуңа қарамастан, кім өзінің ашуын тыйды дей? Аллах дей, аны бүтін мәхлуқлары арасынан айырып, өзі янына шақырыр дей. Шақырыр қиямет күнінде дей, һәм жәннеттегі ең матур, ең шибәр хатын қызны аңа сайлап аларға қошыр дегенде. Шайтан, бұнда мужская тема енді. Бұл имам Тирмизи, Абу Дауд хадислерінде келген. Ну, сіз барыбір, ерлеріңіз бик қаташылана башласа, бұл хадисін айтсаңыз болар. Может, ең матуры сіз болырсыз анда хур қызы. Жәннетте. Шуңа күрә Аллах Тағала бүләк итә нәрсә? Шушы зур бүләкне әзерләгән, ни өчен ашуын тыйган, чыгара алса да. Чыгарага кеше булып та ашуын тыйган кешегә инде. Алга таба, бу инде бүген, бәлки, әлхамдулилла, бик актуаль гамәл түгел, ләкин исламда, исламның матурлыгын, исламның камиллеген күрсәтә торган гамәл, кем кылларны азат итте. Кем кылларны азат итте. Менә исламда ең хайырлы, ең изге эшләрнең берсе булып тора. Әлхамдулилла, без яшәгән җәмгыятьтә бүген кыллык юк. Шулай бит инде, ләкин ул булды, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи вакытында булды, шулай бит инде. Һәм әлбәттә кыллык ул дөрес түгел. Кеше ул мал түгел. Шуңа күрә кеше базарларда сатылырга мал-мөлкәт кебек кеше белән ярамый хәл итәргә. Ул чөнки кеше ул изге зат, ул дәрәҗәле зат дип килә. Мәсәлән, ни өчен кешенең әйтик хәтта каны сатылмый? Нигә әгъзалары сатылмый? Чөнки ул кеше. Ул кеше. Хәтта Абу Ханифа мәзһәбендә хатын кызның күкрәк сөте дә харам санала. Мәсәлән, сабый баладан башкага. Ни өчен? Чөнки ул адәми затның сөте. Менә шуңа күрә кеше ул изге зат, аны сатырга ярамый. Кешене сатырга ярамый. Ләкин булды кыллык. Һәм ислам шушы кыллыкка каршы сугыш игълан итте. Сугыш игълан итте. Һәм исламда иң садакаларның да иң саваплысы, иң хайырлысының берсе нәрсә булды? Яки үзеңнең кул астыңда булган кылны азат итәсең, яки базарга барып сатып аласың да аны җибәрәсең. Акылның бәясе сыйыр бәясе генә булмады. Шуңа күрә иң хайырлы, иң изге эшләрнең берсе шул. Иң хайырлы, иң изге эшләрнең берсе шул. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Абу Хурайра радиллаһу анху тапшырган хадистә әйтә, әгәр дә кеше бер иманлы кылны азат итсә, ул кешенең тәнендә булган һәр әгъзасы өчен Аллаһ аның әгъзасын уттан азат итәчәк ди. Кулын азат иткән өчен. Аның куллары хәзер нинди? Свободный. Ул шушы кулларга свобода биргән өчен Аллаһ аның ике кулын җәһәннәм утыннан свободный кыла, ирекле кыла. Азат итә. Аның ике аягын эшләде. Аллаһның әмере белән ул акчасын биреп, үзенекеме, башкасымы азат итте. Аның аякларын азат иткән өчен Аллаһ аның аякларын азат итә. Аның колакларын азат иткән өчен Аллаһ аның колакларын азат итә. Кылның күзләрен азат иткән өчен күзләрен азат итә дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шушы сүзләрне ишеткәч, Али ибн Хусейн үзенең иң тугры хезмәтчесен чакыра. Аңа иң кирәклесен. Һәм әйтә, Мутарриф исемле. Чакыргыз әле, кая ул ди. Ул аның иң тугры була, иң аңа преданный була. Шуннан соң әйтә, Аллаһ ризалыгы өчен син азат ди. Карагыз, шушы савапны алыр өчен башкасын түгел, карале, син миңа бары кирәкмисең инде. Мин сине азат итәм әле диме? Юк. Менә аңа иң тугры, иң хезмәт итүче кылын чакырып, нәрсә ди? Булды, син азат ди. Иң яхшысын азат итә, аңа иминлек бирә. Бу Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Менә шулай торып, әйтәләр, бу яхшы кылны ул бик кыйбат калган булган. Ягъни, ул бит инде ялкау булса, аны кыйбат сатмаслар, шулаймы?
ул кыйбатка алган булган аны, аның яхшы икәнен белеп алган. Әйтәләр, ул аны 10,000 дирхәмгә алган дип. 10,000 көмеш тәңкә. Серебряный монета 10,000 штук бергән шушы кылычын. Һәм шуны нишләгән? Шушы бер хадистән соң азат иткән. Шулай ук икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә мөселман икенче бер мөселман кылны азат итсә ди, аның һәр сөяген азат иткән өчен Аллаһ һәр сөяген нәрсә? Уттан азат итер ди. Әгәр дә бер мөселман икенче бер мөселман мөслимә кылны азат итсә ди, ягъни айырма юк ди инде. Иратмы хатын кызмы? Әгәр дә азат итсә ди, шушы мөслимәнең азат ителгән һәрбер сөяге өчен Аллаһ аның һәр сөяген уттан котылдырыр ди. Менә шуңа күрә бу хадис чакыра нәрсәгә? Бу хадис чакыра мөселман кешесе тырышырга тиеш кылларны азат итәргә. Шуңа күрә бу иң саваплы эшләрнең берсе булды. Һәм инде сахабалар арасында иң күп садака бирүче. Садака мәсьәләсендә иң күп әҗер җыючы кем? Усман ибн Гаффан. Үзе исән чакта ничә мәртәбә җәннәтне сатып алды. Шулай бит инде. Усман ибн Гаффан әйтәләр, һәр җомга көнне чыгып базардан кыл алып, шуны азат итә торган булган. Аның җомга садакасы булган. Димәк, беренчедән акчасы да булган. Шулай бит, кемдер инде 100 сум салып чыга мәчеткә җомга көнне, кемдер 500, кемдер 1000, хәленә карап. Бу уйлап карагыз, базарга барып, кылны сатып алып әйтә торган булган. Булды, син бар азат дип. Һәм әйтәләр, Шейх Саллаби микән, Усман ибн Гаффан турында китабында шунда күрдем, ахыры 2000-нән артык кылны азат иткән үз гомерендә. Уйлап карагыз, бер кеше 2000-нән артык кешенең язмышын хәл иткән бит инде. Кыллыктан чыгарган нигә? Азат ирекле кешегә. Шулай бит, ул бит инде бик зур эш. Аллаһ инде разый булсын аннан. Аллаһ разый булсын. Һәм шунда инде бар хадисләр, алар берәү генә түгел, күп инде аларына тукталып тормыйбыз. Хәтта мәсәлән бер кеше килә, хәзер табам ул хадисны. Бер вакыт без ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килдек ди, һәм безнең арабызда бер кеше ди, инде ул миннә җәһәннәмдә иде ди. Ни өчен? Чөнки ул кеше үтергән иде ди. Карагыз, кеше үтергән. Нинди зур гынах эшләгән. Шулай бит инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә моны сөйләгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, сез ди шуның гынахасына кафарат йөзеннән кылны азат итегез ди. Азат итегез кылны ди. Һәм сез азат иткән кылның ди, һәр әгъзасы өчен ди, Аллаһ аны ди җәһәннәм утыннан азат итер ди. Менә шуңа күрә бу инде нәрсә, нинди хәерле, нинди изге эш икәнлеген күрсәтә. Нинди һәм тагын бер хадис, җитешәбезме юкмы? Азан вакыты җитте безнең. Бер бәдәви килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, Барра ибн Газиб тапшыра, бер бәдәви, ягъни сарык көтүчесе, дия көтүчесе, бедуин килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә, я Расулаллаһ ди, син миңа шундый бер гамәл өйрәт ди, ул мине җәннәткә кертерлек булсын ди. Әлхәмдүлилләһ, шулар булды инде, шундый сораулар бирүче, әйме? Без шуны тыңлыйбыз. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, син ди бик күп сөйләмәдең ди, ләкин бик дөрес сорау бирдең ди. Ягъни шуннан да күп сорау бирмәгән бит инде. Менә миңа өйрәт, җәннәткә керлек булсын ди. Шуннан соң әйтте, син ди яки бер кылны азат итте, яки аңа азатлыкны табырга ярдәм итте. Ягъни азат итә алмасаң, ярдәм итте. Шуннан соң бу кеше сорады, икесе дә бер түгелме соң инде аның ди? Ничек инде кылны азат ит яки ярдәм ит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, юк ди. Кылны азат итү ди, син үзең азат итәсең ди. Менә сатып алдың да, булды, азат иттең ди. Аңа ярдәм итү ди, аны азат итүгә өлешеңне керттең ди. Чөнки бер үзенең хәле җитми. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул нишли күпмедер өлешен түли мәсәлән. Шуңа күрә яки азат ит, яки өлеш кертте. Шулай ук үзеңнең савым малларыңны, савым, сыерманда, дияме, сарыкмы, биреп тор кешеләргә ярдәм йөзеннән ди.
Мәсәлән, синең савым сыерларың күп, ул гаиләнеке юк. Аларга ризык кирәк. Һәм аларның синең сыерың алып нишләрләр? Савып шуның сөтен эчерләр яки диягне. Ягъни шулай ярдәм итте. Шулай ук туганнарыңа ярдәм итте. Туганлык җепләреңне ныгытты. Нәрсә дип әйтә? Сиңа гаделсезлек кылучы, сине кимсетүче туганнарыңа ярдәм итте. Карагыз. Чөнки туганың сиңа яхшы булганда аңа гел ярдәм итәс килә. Шулаймы? Бар туганың ул сине кимсетә. Ул сине кыерсыта. Ул сиңа ярдәм итәс урынга киресенчә нишләй? Начарлыгын кыла. Менә шул туганыңа яхшылык кылды. Җәннәткә керергә өйрәтте дип бит, менә сиңа начарлык кылган туганыңа яхшылык кылды. Шулай бит? Чөнки яхшылык кылганда гел яхшылык кылас килә аларга. Әгәр дә буларның берсен дә эшли алмасаң, монда бит җәннәткә керә кирәк, шулай бит? Нәрсә диде? Алайса тамагы ачканны ашатты. Тамагы сусаганны ишертте. Суы юк, су ишертте. Изгелеккә чакырды, явызлыктан тыйды. Әгәр дә буларын да эшли алмасаң ди, мәгънә җәннәткә керә кирәк. Буларын да эшләргә көчең җитмәсә ди, телеңне тыйды яхшы сүзләрдән башка сүзләргә ди. Ягъни күп сөйләшмә ди, яхшы сүзләр генә сөйлә дип әйтте. Менә шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәтте бәдәвине җәннәткә керергә. Ярар, безнең инде киләсе дәрестә дәвам итәбез, иншалла киләсе дәрестә бетеребез инде. Һәм күчәбез шафагат темасына. Аллаһ насыйп итсә. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля антә, астагфирука ва атубу илейк.